Hayırlı gün tanış dostlar. Seydaş, şom mili ve buamın. Şın Tatarça milli kim bizden. Qarşığız da basıp duramın. İsmim Garifjanov. Tercümesi uңышуы, бәхетле икән бит. Әтиәнем зур өметләр баган. Бик Сәйдәш исемен биргән бит. Бар яктан да камил. Әтием Шамил, әнием Ләйлә, мөгаллимә. Дания абыем музыкант, саксофонда уйный. Апам Сәйдә моңлы итеп җырлый. Бишәү генә булсак та, без гаиләбездә тормыштан ям табабыз шулай менә. Һәр ял сайын хәлләр белешергә, бер утырып тәмләп сөйләшергә. Юл тотабыз балта чагына, әби бабай бигрәк сагына. Авыл уртасында һәйкәл тора. Гади таштан гына куелган, постаментка алтын хәреф белән батырларның исеме уелган. Бабам менә хәбәрсез юган. Гомәров Нургали ату заманда булган данлыклы. Балта чагы һәркемгә билгеле. Балта астары төбәге билгеле шәхесләр үзәге. Республикабызның йөзеге Илдус, Рафик, Раяз абылар, Гарифҗанов агалар, Фәридә һәм Рим апар безнең өчен үрнәк бит алар. Нәселенең шәҗәрәсе дә бар. Шул тарихның гүя кисәге. Илем минем бары тынчыкта, бу авыр дөнья бизәге. Thank you.